ey ağlay atmalar. Indi muңсу әлләйінде телсіз қалған гармонлар. Ей тавылым қайдасың мұң, мұң қайдасың ей турам. Аулақ үйлі яшар мұнда, яшілігімді сағынам. Ей тавылым қайдасың мұң, мұң қайдасың ей турам. Аулақ үйлі һәм гармонда, яшілігімді сағынам. Ayzatlardan, Hayırlı işler. Hayırlı kеш, malay, sağındıra bita ol. Sağındıra. Garбун sağındıra, kapkatıpları sağındıra, yaşlılık sağındıra. Sen de şulay mı? Sağınasın mı? Sağınan bikte. Yaşlılıkның naq urtaсын sağınasыңdır, şulay bit, ha? Naq urtaсын. Мәктәпне tamamlap оқыған шақлар, қапқа түбінде қыздарға мұхаббат аңлатқан шақлар. Қызлар темасына кірсең бигерәк тә инде. Сиңа жеңіл болғандар мұхаббат аңлату. Сен өзің сөйлей білмәсең дә, сен гарбун телләре белән генә аңлаткансыңдыр, шулай бит, а? Нәқ шулай. Айзат, мына мен нәрсе айтасым килә. Бүген қапқа түбе мені буйлауымша бош булмас. Бүген қапқа түбе шул кадәр гүрләячәк, шул кадәр кызу булачак. Чөнки Бүгін талантлы егетләр, талантлы кызлар, татар эстрадасының шынды шәхесләре. Әллә безнекеләр? А? Әллә безнекеләр кылайым. Сезнекеләр кемдер? Немецләрме? Безнекеләр алар барсы да безнекеләр. Безнекеләр юк алар барсы да. Татар халкының, төрки дөньяның танылган шәхесләре шуңа керә. Йөзек кашлары. Йөзек кашлары көттөрмик әле. Шакырыйк, тарт гармоныңны беренче. Капка төбе кунагын шакырыйк әле. Бик күп конкурслар иясе, талантлы җырчы кызларыбызның берсе Алсу Валиуллина килгән. Аса! İyiler, güller, seni kedinledim bitkiler. Seni kedinledim bitkiler deyimlerin. Bile sulcırın tağın 3 tapır kavatması kile. Alsı Valiulina, alsı dağırım. Seni kapka tübünde kemik Javit'te görümüzge şiksiz şatmız. Sen de şat mı? Bik şat Javit abi. Sağınıp geldin mi? Sağınıp geldim. Ay, avulunu sağınasın mı? Bik sağınam. Яратасың mı? Яратам. Çünkü avıldağın avitıl şunday motorluk, şunday huzurluk, şunday saf hava. Endi kapka tübünde rehatlenip mine bugün jırlap otururlar. Ol kay bir kişinin düşünü de kirmeyi. Bik bәхетле bugün Javit abi. Biz her vakit bәхетле. Allah'a şükür. Biz her vakit bәхетле. İsen sağız. Yaratkan işimiz var, tomoşaçılarımız var. Yaratkan profesiyimiz var. Jırlay bilen üze bir bәхет cemaat. Alsın Valiulina. Рахмат, алсын. Қоя отырасы келе. Мұнда отырсам ярай ма? Отыр, қоя отыр. Түлкі ят мағына. Айзат, білесің бі кеманда? Өзеншелік дауыш иесі. Халықара конкурслар лауреаты. Аның сөйлешкенде де дауышы. Әлі деп шыға. Барқытный дауышлай бейт. Міне сенің шошан ең түсілі барқытный. Шақырық әлі. Рүстем Насиуллин, құрметті достар. Hop. Yallah jiyarik. Davay. Temmekini tartmadım, işeydim taşladım. İşimden de vakıtında iyice kayta başladım. Şulayda iş harap, bulmayı hattınga yarap. Ay. Araqını taşladım. Senin araqıға münasebetini şekleyip bir mujikten sırağaç. Kişten yakşı, no irten naşar deyip eytedi. Rüstem, seni kapka tübünde körümüzge şeksiz şatmız. Ben tamaşaçılarga mahsus eyttim. Üzünçelikli tavuş yezi. Seni söyleşkende tavuşun barkıtnı. Sen koyandırım bundan kukrek şitliğe aşağı söyleşesin. Şulay mı? Sen tomuştan şulay mı? İli sen bu tavuşunu okutuşlar oku vakitinde şuşlay etip sene tavuş koydular mı? Tomuştan. Şulay mı? Sen çalağanda neşik çalıydır yani. Belki şakta.
Сен жыламағансың, сен жырмағансың. Рүстем Насибуллин. Рүстем, отыр Марат. Отыр. Рәсім кім келген? Міне яратам. Нектір міне мен тез ғашық бола тұрған кіші айзат. Сен де шулай ма? Мен неқ шындай өзім. Міне қатын қызға ғашық болмаған ирлерді мен бірәсі бір нәрсе деп айтайын. Олар я ауру, я олардың жүрегі таш. Мен де қатынға шуны сөйлеймін, неқ шулай сөйлеймін. Моторлы көрмәген ират мен айтам, ират мен енді ол. Шулай, қатын қызларалар, міне ирлеріне, бар балаларға қарағанда да нығырық яратабыз деген балалар. Шулай ма? Сен шуңа шанасың ма? Шанам. Шанма. Қатынлар балаларыны күршіге қалдырып кетелер, күрші қатында қорыға. Ирлеріне алар қалдырмай, күрші қатында. Келешесің ме? Келешем. Айзат, шақырық әлі, шибер, мотор, міне қошыққа салып жетарлық. Нешік шушындай güzel мотор затларға қошық білмейсің, а? Жүрегін таш болыр, нишкәбиллер. Шуңа көре, шақырық. Шақырық өйді. Талантlı қызыбыз. Сөмбіл Билалова, құрметті достар! Qara elli, qara mina, yaratırım qara. Sizəsim canı qayım, məhəbbətə yox ara. Qara elli, qara mina, yaratırım qara. Sizəsim canı qayım, məhəbbətə yox ara. Sizəsim canı qayım, məhəbbətə yox ara. Сөмбіл Билалова. Бірінші тапқыр сізде. Бірінші тапқыр ба? Міне бұлай көзге қарап жырласа, соңғысы да барға мүмкін. Соңғысы болмас, деп айтырсыз деп ойлаған едім. Жоқ, шаярып қына айтам, Аллаға шүкір, яратам жырлауыңны, өзіңні яратам, әтилеріңні, әнилеріңні білем. Соңа көре, hürmet etken kişilerim, soňa göre Allaha şükür isen sağ kelip jetkensiz imi. Mine men sizin alda hatta özümde şonday kıyısız duyamymy. Men hemen kıyısız kişi, men вообще köp söýleşmey turgan kişi bitni. Özüňiz de bilesiz. Soňa göre menim ortada bir oturgan ýer bar. Şonu mine onu deyin tertibi Zülfiye Şakirova gana bile barıp koýap. Soňa sen bil Bekşat Kapkatybynda Kemil Jawitde körübizge ijada ýoňuşlar eli aldagysyn kalgandary barysynda söýleşip bitiribiz. Gözge qarap jyrladyň. Şulay күзгә карап җырларга ярата. Менә минем дә шулай. Мин телефоннан сөйләшергә яратмыйм. Менә мин һәр вакыт кешенең күзенә карап, матур итеп әйтәсе килгән сүземне әйтәм, яратам дип әйтсәм дә мин аны күзенә карап әйтәм. Шулай бит инде. Шуңа күрә мен шухарый булырга тиеш түгел монда. Шуңа күрә хатын кыз ул шундый булырга тиеш. Кая утыр? Утыр. Менә монда утыр. Менә монда утыр. Уртта калдым. Айзат киләле. Киләле монда. Эй, бакыры. Менә бу егетләр әлеме? Әле без эстрадага килгәндә, менә бәп-бәлекәй әле алар конкурсларда гына катнашып йөриләр. Хәзер профессионал сәхнәдә күкрәк кирип рәхәтләнеп сәхнә тота торган егетләр. Киләсеңме? Киләсәм. Менә шу егетләргә гармонда уйнау рәхәтме сиңа? Җырлыйлар бит малай. Бик сөйнеп. Шуңа күрә чакырыйк әле. Шулай талантлы егет, конкурслар лауреаты, һәм инде үзенең тавышы бар, сәләте бар. Талантлы егет, шап егет. Кем икән? Рафаэль Якупов. Белесең әле? Рафаэль Якупов. Саумы гомер, саумы тормыш, саумы дуслар туганнар, бийик үреләргә менәләр, булам диеп торганнар. Гомерләр матур үтә, уйнап көлеп җырлап биеп яшәүләргә нишитә. Гомерләр матур үтә, уйнап көлеп җырлап биеп яшәүләргә нишитә. Hey! Уйнап көлеп җырлап биеп яшәгез. Уйнап кына әллә кая китеп булмас. Җырларга да кирәк, биергә дә кирәк. Рафаэль, мактапта карадым мин сине апайым. Рәхәтләндердем. Син килешәсең минем белән? Килешәм. Шулай сөйләшкәнек бит, мактарга кушкан. Башкалар бик мактама, мин генә мактарам. Анатмыйм. Мактарда, ут җигете, макта түләүле. Рафаэль. Безне белмәгән идек. Мен юк, бөтен сине әйтергә ярамый. Ул сер. Бирә, ул сер бул Хәзер булып калырга тиеш. Сер булып калган. Аны тамашачылар да ишетергә тиеш түгел. Ул сер булып калырга тиеш. Рафаэль, Капкатыбында Кемил Жавиткә беренче тапкыр киләсезме? Беренче тапкыр. Капкатыбында булай авылда утырганың бар? Аллага шөкер. Беренче мәхәббәтне Капкатыбында аңлаттыңмы? Аңлаттым да, заттым да. Өйләнмәгәнме? Билме? Өйләнгәндер инде. Балалар бармы? Аллага шөкер. Алла яра. Тулы матур гаилә, исән-сау яшьләргә язсын, исән-сау яшәргә язсын, иҗади уңышлар. Без әле сау булашмыйбыз. Утыр. Бергә булыйк. Бергә булыйк. Утыр.
Lan burada yanına oturalım. Da koy. Bular üçte birge, bular bütün jirge birge parlaşıp yürüyorlar melle. Kara kileli kultuklaşıp. Vay. Tataristan'ın attakazları, at kazananlar. Kazları. Şap kişiler indi. Ben ikisini de yaratan. Ben bütün yüzde yaratan. Bunların ayrışı yaratan. Çünkü Tataristan'ın at kazangan artistleri Elvira Hayrulina hem Rüstem Asayev. Asa! Jigitler, no bu sangat şaboldu. Bu avulşada tugul, bu şehirçede tugul. Bu üzübiş şaboldu. Üzübiş şe. Elegine bana... Kazan şehir filarmoniya şişe buldu bu. Da, sizdeki kişi şe bulmaz. Seni bir nişik tala etip bulmuyor. Elimin eğitmegeniyim İlvira'yım. Şunanda bugün hürmetli uluslar bizde konakta Kazan Filarmoniyasının talantlı artistleri. Kazan diye şimdi şehir onu bileler idi. Oğul değil miydi? Kazan oğul bulalım bitin. Kazan şehir. İki filarmoniyi da bizde bit. Hasan Abdullah Tukay isimindeki Tatar Devlet Filarmoniyası. Mısır Kazan Şehir Filarmoniyası. Ona göre İlvira bu tama. Buna da fikir şu algan şağı. Şuna göre Allah'a şükür gelip gitkensiz isen sağ ol. Eli mene kişiye gene salavat bilen konakta şakta seni isket şırttırdık. Bilesin bunu işe gittim. Yok. İlk gelip güne kirmese yarar edip. Ceyda abi. Ha? Bunda endi ikinci tapkır kilem. Sizin kopkatı bana. Aha. Her vakitte yaşa. Yaktı yüzlü, kin köngüllü. Şunday yaktı tişlerden boyalgan iyi kopkatı bana kilu. Şunday rahat Ceyda abi. Rahmet indi. Yaktaş bularak da bek rahat sizde. Bana şurayı. Şuna göre şöyle bir jiberi gel. Sinde yokta şimdi Meske yoklardı Ivanova'dan bit Ivanova'dan. Rahmet Rüstem Allah'a şükür. Kapkatı ve ol bir kaşanda kortaytmay. Kapkatı bir yaş ertegine. Bana yaş bulsa da eyteler bit 50 yaştansın. Ol indi atniroz idi beyteler. Düşlep. Handros, mandros, skleroz, osteochondroz. Şuna göre eli bizde andı ağrılar yok. Şuna göre bizde eli Allah'a şükür cemaat. Var bir şiir, kaktus. Şuna göre rahmat Migzor. Kapkatı bilen kemi Cevit'ke kilgen için. Men özüm teki temperaturni bitindir. Şunday temperamentni kişi. Teki özüm kibik indi bir Gruzin hayır bara indi. Barada машинасында kuva indi bu. Mında motorgana bir mileyimşe bir kız. Голосовать тұрайынды, тоқтайда енді. Садись, дорогая, подвезу, мен сені қазір дейді енді, қазір енді. Хау отыра, все нормально. Ей, бұл баса, 80, 90 уже. Абай, тоқтағыз әлі, көмағыз әлі, пожалуйста, мен көрқан бет дейді. Біздің фәрештелер сақлайды, сен қоғырма деп, фәрештелер сақлайды біздің дейді. Ей, шаба дейді, 120, 130 абай, тоқтағыз бет шып қалам дейді. Ну, шып қалсаң, шып қалады енді, шып қалады. Бізді фәрештелер сақлай бетінде бұл қайыр тағым бара-бара 150-200-ге жетеді. Бұда жеткесіне бұлай қағаларда фәрештелер бұра тұқта мен де шып қалам деп айтады. Бәрі ижат кішісінің емі ол әр вақытта да тегі сәхнәдә елмайып, күліп тұрғаш тұрмышы яқшыдыр деп ойлайлар. Бұлай бейді. Келешесіз ме? Міне бізді де, біз енді yolға шыққанда да, әр вақыт гастрольге шыққанда да, сәхнәге шыққанда да айты, Құдайым Аллахайым өзі сақласын. Әйтелер бейді, фәрештелер қанат жайып тұрсын деп әйтелер. Бір артиста бейді, тегі дүнияға кеткеш, фәрештесі келген де, янында тұра екен, фәрештесінен сұғы екен, сен қойда болдың, мен сені әр вақыт ұзатып бардым. Міне менің өткен yolымны көрсет әлі дегеш, фәрештеге тегі кіші енді. Көрсете екен. Mene 2 yol bara. Ne işle bikev? Ferişteyteyken mene mınsı sineki, mene mınsı mineki. Biraz bargaş, bir gün ez bara iken. Etek şu. Koya bunda min bu kim neyse bir ögüne bitmedi. Bu sineki gene, bu senin en ağır vakitlerin, en sınav ötken şakların, en burşulu şakların. Sen beni feriştesine taşlap gittin bu vakitte de yok. Men seni şul vaqtda ko'tarib bordim deb aytadi. Shuna ko'ra
Фәрештәләр сезне бер кайчанда ташламасын, иҗатта да кирәк, тамашачылар ташламасын, сәламәтлек ташламасын. Шуңа күрә һәр вакыттагыча ышанып, тамашачыларны ышандырып, җиренә җиткереп хезмәт куярга язсын. Шуңа күрә монда минем уйлавымча очраклы кеше юк. Булар инде үзләренең эшләренең фанатлары. Ә инде сәхнәдә фанат булмасаң, үзеңнең эшеңне, профессияны яратмасаң, эшләүнең бер кирәге дә юк. Шулай бит, Айзат? Ана. Хатын китә командировкага. 3 көнгә инде. Һәм бер көннән, шул беренче көнне ире шалтырата инде. Хатын ди, син кая куйдың ди, безнең савыт сабаларны ди, шәй ниләрен ди. Чашкаларны кая куйдың ди. Тегесе әйтә. Ирем, йокла иде. Ярар. Тагын икенче көнне шалтырата ире. Хатын, ярый инде менә, калакларны кая куйдың алайса? Алар кайда, берсе дә юк. Ирем, мин сиңа әйттем, иде йокла. Шулай иттереп, хатыны кайткач, постельнең булай иттереп одеялны ачып җибәрә. Халаклар да, чашкалар да, савыт сабалар да шунда. Иде йокла. Бер ир гастрольдән кайткан, бер атна 10 көн йөреп. Кайтып керүгә хатын ята икән. Уф, йөрәгем кага. Уф, инфаркт була инде. Уф, бар әле, картым, аптекка барып киләле, бар, үләм бит инде. Һәр ирлешләргә белми гастрольдән генә кайткан бит инде. Күрше бүлмәгә керсә, малае утыра икән. Улым, нишләп утырасың? Шифонерга ымлый икән. Нәрсә булды? Бай ачып караса, тегендә күрше Габдрахман утыра икән. Теге мужик, Габдрахман, нәрсә инде бу Габдрахман? Хатын үләргә ята, син малай белән кайшышлау нисең дип әйтә бит. Арыслан өйләнәдә, bütün җәнлекләрне җыйны туйга. Хәзер bütün җәнлекләр тос әйтә инде, и соңгы булып тышкан. Арыслан брат, сиңа исәнлек саулык тигәләр матур яшәгез дип мактый тос әйтә башлач. Арыслан тукталып тышкан. Кошаннан башлап син миңа брат алып әйтәде. Эй, Арыслан кайым, өйләнгәнчә мин дә Арыслан идем бит әйтәде. Җәйләр узып салкын көзләр җитә, сары сагыш сарган гөлләрне, кашкарыйлар гына шау шәшәттә, хәтерләтә җәйге көннәрне. Нидән күңелем кашкарыйлар тәсәле, шәшәк ата сары күзләрдә, күзләр җитә дип моңсуланмыйм. Çatkısı әлі күзләрдә. Минем күңелем кашкарыйлар тәсәле, шәшәк ата сары күзләрдә, күзләр җитә дип моңсуланмыйм. Җәй чаткысы әлі күзләрдә. Гөрләп шәшәк ата кашкарыйлар, курык
bakmıylar közgü salkından. Salkın karlar tüzmi her erkebek yürekteki kaynar yalkından. Benim ko'nglim Qashqariylar desele, şeşek otta sarı gözlerde, gözler jite deyip mumsulanmayım, jay şatqısı eli ko'zlarda. Benim ko'nglim Qashqariylar desele, şeşek otta sarı gözlerde, gözler jite deyip mumsulanmayım, jay şatqısı eli ko'zlarda. Yüreğimi anlamayım özünü de, hislerini kıyın anlatu. Gözlerde de hisler kaynar bula, güçlü bulsa eğer yaratu. Benim ko'nglim Qashqariylar desele, şeşek otta sarı gözlerde, gözler jite deyip mumsulanmayım, jay şatqısı eli ko'zlarda. Benim ko'nglim Qashqariylar desele, şeşek otta sarı gözlerde, gözler jite deyip mumsulanmayım, jay şatqısı eli ko'zlarda. Benim ko'nglim Qashqariylar desele, şeşek otta sarı gözlerde, gözler jite deyip mumsulanmayım, jay şatqısı eli ko'zlarda, jay şatqısı eli ko'zlarda. Bu sandık içinde siz bilmegen bir nerse de yok. Nu birgine bir. Bik kirekli bir. El üzümde nerse ikenin bilmeyeyim. Mene bunda yazıp birdiler eymi. Siz kurgasını... Bik burungay bir. Gasırlardan gasırlarga kilgen bir. Uyluyuz. Sorular birerge yarayım. Yarı. Gerekli mi? Cevap birsen de yarı. Bir kirekli bir. İlk onu yofrak şiremlerden işlegen bulganlar. Aksa tügül mü? Aksa tügel. Nerse öyle otura? Yofrak şiremlerden. Yofrak şiremlerden işlegen bulganlar. Şiitek. Aha. Birer ayak kiyimi mi? Şobata. Salkınlarda janvar terisinden işlegenler. Janvar terisinden. Sinde de var o. Koyuş. Sinde de var. Şiitektir birer. Sopa giy. Yok, şiitek deysen de anlayayım da oruşaga tercüme etip durmasın da yarı. Kadir ol türlü tokumalardan tekile. Kulmak mı? Beni eğittim indi. Of Allah kayım. İndi bunda da bilmeseniz jigitler indi. Ansız kişi yok indi. Ol mene Kadir onun indiğine yok zaman. Onun Kadir şunday motorları var ayım. Mene kuzi yermi qarıysın. Allah biz de üskenbiz iken. Vat zamana şok qatasın ayım yürüysün mene. Onun indilerine Kadir. Tuğun. Onu ha? Tuğun. Yapraktan. Yapraktan. Betle tuğun. İlk bine biz üskende yemek ol birgine tüslü bulatırgan. Birgine tüslü. Bine ol qora tüslügüne bulatırgan. Qora tüsten bulatırgan. Qora buladır indi ol Kamızıl tügüldür indi. Kurduk indi. Hayır türlü tüslerden bular. Birer şov mı? Ha? Birer şov. Yok indi. Kişi kiyatırgan bir şov olmuyor bitti dalsı. Kışı kiyetirun. Şiitek tügül. So bütünsünü ettik. Bir Buruk şov tügüldür var. indi. Bine bütün yüzde de var. Buruk tügüldür indi. Hatta onu tuzgandan soň hatınlar ona bile iden juwa. Iştan mı indi?
Мужской. Хатын кыздык белән бик жол булмас. Кем айтты беренче? Трусик ма? Рафаэль айтты. Рафаэль айтты. Җәмәгать. Тун белән трусыйны бутап утыра бу. Дөресме? Монда көчле алкышлар булырга тиеш. Җәмәгать, кем мондагы әйбернең серле әйбернең нәрсә икәнен белә? Шуңа бүләк. Жаза. Шуны киясен хәзер. Рафаэль. Ачып күрсәтимме? Ышанмаслар. Рафаэль, бу сиңа бүләк. Рәхмәт. Әйме? Но дөрес итеп әйткән өчен бездә җаза бар. Бүләк урынына. Сиңа җаза. Нишләргә? Поехали. Аса! Рафаэль, җаза! Bir күрүдә гашык булдым, нишләтим йөрәгемне. Әсин мине аңламыйча үттәстем үзәгемне. Килмәди сүземә дисең, кагылма йөрәгемне. Мин бакканы сөям дисең, улыңа йөрәгемдә. Мин бакканы сөям дисең, улыңа йөрәгемдә. Рафаэль Якупов! Ну, Рафаэль, никлер әйттем дигән көнгә төште бу. Шуңа күрә әйтәм, арада иң акыллысы син икән. Каян белдең? Менә бит син белдең бит. Рәхмәт. Шуңа күрә әйтәм. Күпме уйлап утыра, инде туңга да, акча да, әллә нәрсә әйтеп бетерәләр. Но, менә Рафаэльгә кул чабыз. Баштанлы шуңа иншалла утырдым. Почта яшьлегендә гәҗит бар, яңалыклар килгән. Хәзер яңалыклар белән танышып китәбез. Монда бу яңалыклар гади генә яңалыклар түгел. Менә монда белдерүләр, һәм бу белдерүләрдә име үзебезнең шаян комментарийларны бирергә кирәк. Шушы гәзиттә булырга тиеш ул. Шушында булырга тиеш. Менә. Так. Беренче игълан. Игътибар белән тыңлыйбыз. Мотор машиналы, эшчән, баянда уйный беләп торган, ичми торган ират белән танышасым килә. Миңа 59 яшь, миннән зур булмасын. Комментарий син белгә тертеп күрсәтмә. Айзат. Өйләнгән бит, җәмәгать. Ринат Валиев бар. Әйе. 3-нче хатының сана була. Мотор машиналы, эшчән, баянда уйный беләп торган, ичми торган ират белән танышам. Монда син баянда уйный белмисең, атпадаеш. Атпадаев. Рөстәм син? Беләм дә, ну атпадай бар. Юганың баянда уйнавы нәрсәгә икән? Менә хатын кызның таләбе, шуңа күрә. Менә бүтән бер кешедә бүтән төрле сыйфат булырга тиеш. Шулай бит инде. Ул бит җәмәгать ул кадәр сыйфат була алмый. Ул теге идеаль кеше була. Әйе, әтиләр дә әйтәләр инде. Улым өйләнәсе булса да әйтәләр менә сиңа да безгә дә әйткән улым булачак хатының матур булсын, уңган булсын, шибәр булсын дип, әйме. Ну бу кадәр сыйфат бер кешедә никак була алмый. Җойта чын-чынлап шундый игълан бар монда? Бар менә шундый бар. Матур машиналы эшчән баянда уйный белә тор. Андылар әле кашан алып киткәннәр инде. Бу тартыла башлады. Бу кызыксына бит бу. Гәзитендә әйтәм, менә карап кал. Әйе. Берәрегезгә ихатагызны сакларга акыллы үскән эт кирәкмиме? Уртача зурлыкта 2 яшьлек суыкларга чыдам эт юкка өрми китереп бирәм. Җойта син үзең белән торасың, сиңа килә бу? Юк, безнең өйдә 2 чыдаша алмаячак. Бик акыллы түгел ахыры бу эт. Үзем китереп бирәм дигән. Бик акыллы түгел ахыры Кем бит белән тора? Кемнең эте бар? Өйдә бармы? Эт тотканчы бармы? Менә этнең файдасы бармы, аның зыяны бармы? Эй, саклый. Монда гомумән җойта эт турында бара микәнсең? Менә мин мудыр гына уйлап утырам. 2 генә ел яшәгәннәр ирне илтеп бирәселәр килми микән монда? Румида дигән бит әле. Бу тән сүз әйтеп карасак дип уйлыйм. Мин аны ана эт дип уйлыйм. Ана эт. Юк, этнең бит аның яшы 2 яшьлек булса, ул кеше тормышы белән чагыштырганда, ул 4-5-6 яшь була. 8 яшь, 4 елга тормый микән? 1 елы 4 елга тора бугай. Или 7 елга. Шуңа күрә 7 ел түгел. Ну, 4-5 яшь. Дуслар, Узак калмаган. нинди, Эльвира, ничек уйлыйсың? Син бит шулай үз йортың белән торасың.
Et кирәкме ми? Юк, кирәк. Уртача зурлыкта, зур булмаган, ашарга күп сорамый, оясы да кирәк булса бирергә мөмкин. Ул аны атама, анама дип язмаган инде. Анадыр ул. Анасы бит инде мөһим түгел. Бу сиңа бик мөһимме? Мөһим инде. Нәрсәсе мөһим инде моның? Ну, ата булса лучшырак булар иде инде, Эльвирайны. Ата булса лучшырак. Бала табып ясаламасы. Әйе, бала табып. Ну, ата булса бу еңне саклап утырмый инде, бу чыга да кача, бу сиңа ни түгел. Аңа күрә, Рафаэль, синең нинди фикер? Килешәм. Син бер килештең инде, син һаман шулай. Симбел, нинди фикерең бар? Әйтәм, бу бик бер хикмәт бар бит инде монда. Ник бирергә тели ул этне? Менә китер. Акыллы да, үзе Уртача зурлыкта. Уртача зурлыкта да, әйе. Ул бит эт белән генә түгел, мондай шураклар ул китереп бирәсе килгән шаклар бик күп була ул. Ул җәмәгать тормыш бит ул, шуңа күрә туйгандыр бу эттән. Кирәкме этең үзебездә эт көнендә, рәхмәт. Алла сак. Массажист кызлыйм Казанда, Волгоград урамында торам. Өйгә килеп ясатасы иде. Татар хатын кызы булса иде. Номері бар? Менә күрдегез сара номерын, менә бит җәмәгать. Темасы әйбәт, массажист кызлыйм. Казанда, Волгоград урамында торам. Еракта түгел инде бу монда дим, Волгоград урамында гына бит инде. Өйгә килеп ясатасы иде. Өйгә килсә, ясатса, но моның инде татар хатын кызы булуы турында бик мөһим итеп язган, чөнки әгәр дә татар хатын кызы булса, бу Бисмилла белән шул Бисмилла белән башлый да, Аллаһ акбар дип шунда өйдә генә кала инде бу. Бу кире китми, бу ялгыздыр бу. Бәлки шулай. Әйе. Мин Арчадан 35 яшь, Балташтан тазарак кыз эзлим. Балташтан Ярап тазарак. бармаска гына монда. Но бу дөрес эшли. Үз авылыннан кәҗә алырга кушмыйлар. 35 яшь Арчадан. Ни өчен Балташтан тазарак кыз эзлим дигән? Чөнки Балташлар нәрсә белән аерыла? Арчада таза кызлар юк. Юк, ни өчен Балташтан дигән бит бу? Димәк, Балташта Арча белән Балташтың арасы бит җирак түгел. булса да, Җирак бармас. ул бит күрше үй белән күрше үй арасында да аерма бар. Тегенең казы нирәк зуррак була, тегенең үрдәге дә каз чаклы бар. Шуңа күрә читтәге значит, читтән кирәк. Бер хәл була. Читтән дә булсын, еракта булмасын. Балташ турында Айзат мәрдән беләдер инде. Ни өчен шулай, Айзат? Мин әйтәм, Таза хатыннар бар. әйбәт. Әйбәт дигән, ну, значит, әйбәт, шуңа күрә сорый да инде ул. Күршенеке тавык күркә булып күренәләр, шуңадыр. Эшчән калар инде. Эшчән, эшләргә кирәк. Менә алса иярләр. Батыр башлый торган кирәк. Рөстәм, теге Фәнвәли Әхмәтов та бит өйләнергә була, әтисе белән исенә Шаранга 4 кыз алып кайттым ди. Әни карый да, "Эй, балакаем, бу дөнья көтәрлек түгел, бу бит бигрәк ни." Әни әйткәч инде, "Юк, башка җөреп тормыйм бу кызлар белән." Шуннан соңгысын алып кайткан. Үзе чаклы. Вот, балакаем, менә әтисе әйткән, "Менә монсы безнеке инде" дип әйтте. Юк, аны бит ваклай, нәсел ваклап бирү өчен булмасын дигән бит әле. Чөнки сарайда 5 сыер, 45 сарык, каз үрдәк, аны карарга кирәк. Чөнки Балташ кызлары монда әйтергә кирәк, җәмәгать яшерен батырның уңганлыклары белән, эшчәнлекләре белән, алар инде ни аерылып тора. Арчалар белми әйтмәс. Акчага да алмыйлар икән үземне. Минем просто Исәнмесез, миңа 45 яшь, өйләнеп аерылган 35-40 яшьләр тирәсендәге машиналы, баласыз, ябык гәүдәле ир-ат белән танышып идем. Тазалар кирәк бит дигән. Монда Айзат атпадайт. Айзат атпадайт. 45 яшь дигән. Бу текәлеп утырай. Кара, бигә туры килә бит. 45 дигәнме? 35-40 яшьләр тирәсендәге машиналы, баласыз, ябык гәүдәле ир-ат белән танышыр идем. Менә бит җәмәгать, менә бит хатын кыз ничек сайлана. Әле ябык табылсын. Ну ябык булуын аңлыйбыз инде. Чөнки күп ашатмаска, күп ашау экономны. Име. Менә бу Обычно иратлар шулай яза бит инде. Телиләр теге миниатюрный стройный булсын дип. Менә әле Арчадан таза кыз бирәү. Монда хәзер Заман үзгәрде. Әйе. заманалар үзгәрде, хәзер киресенчә. Хәзер бөтен нәрсә кирегә бу талап итте. Ничек билисез җәмәгать? 35-40 яшьләр тирәсендәге машиналы, баласыз, ябык гәүдәле ир-атлар бармы, юкмы?
40 yaşta әйбәт. Андай бар бізде, между прочим, андай егет бар. Аны машинасы да бар. Домы да бар, дом демен Үйде бар. Ол машинада йөрмейді, конечно. Машинасы тұр аның. Бізде бұл? Біздегі. Филармонияда бар андай егетлер. Ябық. Ашарға экономный бек. Шушы егетлер Планларны язып алырбыз әле. Язып алыр. Номері бар мы жеуді? Бар. Қайтылар бит сирегеге хамам, Рақлаша бара туғаннар. Үскен шақта бірсі үшін жан берерге зір болғаннар. Алмаштырады шу туғаннарны, сүйген ярлар яқын достыларға. Сенің тұтарға бір негізде туып өссе бізді таралабыз түрлі яқларға. Туған негіз бізні ұшыраштыра, қайтып кіре алған шақларда. Бір негізде туып өссе бізді таралабыз түрлі яқларға. Ярлар тошлый дустылар саталар. Шу вақытта сиңа керек була, синең үшін ғазиз болғаннар. Бір негізде туып өссе бізді таралабыз түрлі яқларға. Туған негіз бізні ұшыраштыра, қайтып кіре алған шақларда. Бір негізде туып өссе бізді таралабыз түрлі яқларға. Туған негіз бізні ұшыраштыра, қайтып кіре алған шақларда. Қайтып кіре алған шақларда. Қайтып кіре алған шақларда. Алсу Валиуллина. Esat akmaklar. Sözlerge qarayım da, dostlarını tanıyım da. Sözlerge qarayım da, dostlarını tanıyım da. Asılları jıyılıp gilegen da. Asılları jıyılıp gilegen da. Sanamazsan da darmut ele unike. Sanamazsan da darmut ele unike. Uylasan da yaşgımır kilmike. Uylasan da yaşgımır kilmike. Kilip girdim janныra, başın tıkkan vanныra. Kilip girdim vanныra, başın tıkkan vanныra.
Yaşa bulmayı canlısız, yaşa bulavanlısız. Yaşa bulmayı canlısız, yaşa bulavanlısız. Әйдә жырлый бергәләп, әгәр ишеткән булсагыз, әйдә җырлый бергәләп. Ике шебене идән юа итәкләрен кыстырып, ике шебене идән юа итәкләрен кыстырып, ата шебене карап ята мич башында сызгырып, ата шебен карап ята мич башында сызгырып. Люблю тебя, не могу, кил яныма обниму. Сөйләшербез, серләшербез, синнән башка не могу. Сөйләшербез, серләшербез, синнән башка не могу. Ой-ой-ой-ой. Урам бездә улица, тауык бездә курица. Урам бездә улица, тауык бездә курица. Әтәш бездә индуха. Кызлар безгә, сөмбел безгә шипуха. Tavakta da kikiruk, ateşte de kikiruk, tavakta da kikiruk. Kişiler yokka sikirmi, eyde bizi de sikirik. Kişiler yokka sikirmi, eyde bizi de sikirik. Şəşinin büdrəsi darama bətrəsi. Ay mini sağış otunda yandırıb utrəsi. Ay mini sağış otunda yandırıb utrəsi. Bir taraf bittim yudum roza sabunum bilen. Bittim yudum roza sabunum bilen. Sabunumda düşüp gitti sizini sağınım bilen. Sabunumda düşüp gitti sizini sağınım bilen. Sağındım bilen. Yatlar süyediler simi tırgandırlar. Işraştırgalaştırgalaştırlağandağınadırlar. Işraştırgalaştırgalaştırlağandağınadırlar. Rüstem. Былышлы бүлек сарайлы, якын бит аралары. Былышлы бүлек сарайлы, якын бит аралары. Отлар ясам итер микен сандуғаш балалары. Отлар ясам итер микен сандуғаш балалары. Borunğuda qalanlar, oğlaq ile kullanlar. Halqa tübü
гүрләп торсын, күлләрсеннәр калганнар. Капка төбе гөрләп торсын, күлләрсеннәр калганнар. Барам сайбат, егеттер, наса, но тақмақларығыз уникаль. Мындай тақмақларының болғаны юғы болмасында. Аръягында қура жиләк бар икән, сиңа мине, миңа сине язмышлар насыйп иткән. Ак Идел буйлары җиләкләргә бай икән, җиләкләрен җыяр өчен яннарыма килергән. Ак Идел буйлары җиләкләргә бай икән, җиләкләрен җыяр өчен яннарыма килергән. Ак Иделдә ак пароход, ак кышлар кебек йөзә. Кайнар сөю хисләренә йөрәгең ничек түзә. Ак Идел буйлары талларыны сыйындырган, онытырга теләсәң дә чыкмамын уйларыңнан. Ак Иделгә яңгыр яуса, сулары ташар кебек. Гомер бирелсә дә туймамын сине сөеп. Ак Идел ярларын күперләр тоташтыра, өзелеп сөйгән ярларны мәхәббәт кавыштыра. Ак Идел ярларын күперләр тоташтыра, өзелеп сөйгән ярларны мәхәббәт кавыштыра. Ак Иделгә кушлар килгән, эй матур тавышлары. Кыш канатына бәйләрмен сагыну сагышларын. Ак Идел сулары җил искәндә тирбәлә, сөеп яшәүләр насыйп булсын безгә дә. Ак Идел сулары җил искәндә тирбәлә, сөеп яшәүләр насыйп булсын безгә дә. Сөеп яшәүләр насыйп булсын безгә дә, насыйп булсын безгә дә. Сөеп яшәүләр насыйп булсын безгә дә. Татарстанның атказан артисты Рөстәм Асаев. Рөстәм зор рәхмәт. Бүгенге Камит Җавид тамам, әйне Казан шәһәр филармониясе артистларына капка төбенә килеп, капка төбен бизәгән өчен матур җырларыгыз, биюләрегез, такмакларыгыз, бәзәкләр өчен зур рәхмәт. Исән сау булыйк. Киләсе чыгышларга тиклем сау булыгыз дуслар. Без сезне яратабыз.